Üzülüp süйді егет, қияр қимас, ашты аңа бір күн йөрәген. Сөям диде, ләкин назлы қызның ишетмәде миндә дигәнен. Кыз яратып юри әйтмәдеме, әллә шынлап яратмадымы, тик көчәйде егет йөрәгенең сөю белән канатлануы. Сугыш килде. Айрып иркәсеннән ут шүленә тартып китерде. Сөю аны алга җитәкләде, ярасыннан канын киптерде. Кызы өчен туган йорты өчен ут алдында булды көрәшнең. Егетлеген шунда күрсәтмәсә, егет диеп аңа кем дәшсен? Сөю белән үзен көчле сизеп, ул атлады дәртле, өмитле. Җиңү таңы җирдә кабынганда, ядрә йыкты ахыры егетне. Ул саташты соңгы сулышында, үлем исе аны исертте. Сөям диде, һәм ул иркәсенең миндә дигән тавышын ишетте.